Ахыргы сәфәр. Көндә торып юлга чыгам, арып талып эшләп кайтам. Арттан йөри фәрештәләр, әҗәл җитте сиңа диеп. Тәүбә кылмаган гөнаһлар кибән кадәр җыелганнар. Гыйбадәткә вакыт җитми, дөнья куам, дөнья куам. Күпме еллар гыйбадәтсез, намаз, руза белән хаҗсыз. Яшәдем мин бу дөньяда еллар буе изгелексез. Рәхимле Аллаһ Тәгалә бик күп еллар вакыт бирде. Ә мин җүләр вакытымны юкка сарыф иттем аны. Төшемме бу, өнемме бу, мин бит үлем түшәгемдә. Минем уңда туганнарым, сул ягымда балаларым. Шул чак үлем фәрештәсе килеп керде минем янга. Үләр вакыт җитте диеп хәбәр итте баш очымда. Тукта, тукта, әй фәрештә, бераз сабыр ит, кардәшем. Гөнаһлардан тәүбә итим, садакалар бераз бирим. Намазларга басалмадым, хаҗны кылып кайталмадым. Рамазанда руза тотып, корбаннарда чалалмадым. Үлем фәрештәсе миңа кичектереп булмый диде. Әгәр берәр сүзең булса, тизрәк ялвар син Раббыңа. Раббым Аллаһ, тәүбә итәм, кичер мине гөнаһлардан. Намаз укырга бары тик бер көн генә сорыйм синнән. Әй кыл, сиңа Раббың Аллаһ еллар бирде, баш имәдең. Әҗәл җиткәч, үлем килгәч, нигә намаз укыйм дисең? Ата-бабаң җанын бирде, күреп тордың яннарында. Үлем олы дәрес булды, гыйбрәт нигә син алмадың? Үлем фәрештәсе җанны минем тәнемнән суыра. Җаным чыга салкыная, табиб җанга киртә куя. Көчсез табиб тиз җиңелде, булмый миннән дип чигенде. Фәрештә җанымны алып, башкаларга биреп китте. Җаным чыккач күзләремне туганнарым йомдырдылар. Өскә тимер кашык куеп, барчасы да егладылар. Елау белән җаным минем кайтырмы соң, туганнарым? Чыккан җанны җир өстендә кире кертеп булмый аны. Мәет юучылар килеп киемләрне салдырдылар. Әнкәемнән туган кебек кылашада калдырдылар. Комгандагы җылы суны салкын тәнемә койдылар. Соңгы тапкыр алар мине шулай гөсел кылдырдылар. Тәнем кипкәч, юучылар кәфеннәрне сорадылар. Җиңсез киемләрне миңа кат-кат тегеп кидерделәр. Хуш исләр аңкысын диеп, исле майларны сөрттеләр. Аллаһ хозурына мине бизәндереп озаттылар. Җыелган туганнар өйдән салмак кына чыгардылар. Төзелешеп җеназамны мөселманнар укыдылар. Минем өчен Аллаһыдан ялварып дога кылдылар. Рәхимле Раббымнан алар гафу сорап үтенделәр. Дүрт кеше дүрт яктан мине өсләренә күтәрделәр. Зиратка таба юнәлеп җеназамны йөгерттеләр. Туганнарым минем арттан зиярәткә озаттылар. Изгелекләр, явызлыклар минем арттан калмадылар. Казылган кабергә мине салмак кына төшерделәр. Караңгы гүремә кертеп, уң ягыма яткырдылар. Аяк белән баш ягымнан кәфеннәремне чиштеләр. Гүр авызын такта белән тигез итеп капладылар. Шулай итеп кояш белән ватанымнан аердылар. Балаларым һәм малларым җирнең өстендә калдылар. Каберне күмәргә туфрак өсләремә ташладылар. Менә шулай минем белән барчасы да хушлаштылар. Мин бер үзем салкын кысан дөм караңгы каберемдә. Туганнарсыз, хәрәкәтсез куркып ятам мин гүремдә. Тиздән фәрештәләр килеп миңа сорау бирәчәкләр. Нәрсә диеп җавап биреп котылырмын мин алардан? Мөнкир белән Нәкир дигән фәрештәләр гүргә керде. Кулларында тимер чукмар гөнаһлылар өчен диде. Яткан җирдән утырттылар, сорау бирә башладылар. Әй иләһем, Раббым Аллаһ, ярдәмеңнән син ташлама. Фәрештәләр икәү бергә тәрбиячең кем диделәр. Динем белән Расулемнең исемләрен сорадылар. Белгән кеше җавапларны дөрес итеп җавап бирә. Белмәгәннәрнең башына тимер чукмар явып тора. Мин яшәгән ямьле йортка башка кеше хуҗа булды. Ул киңлектә һәм рәхәттә, ә мин кысан каберемдә. Төне көне җыйганнарым калды хәзер варисларга. Миңа ул малларым өчен җавапларны бирәсе бар. Нигә төнне көнгә яллап җыйдым икән шул кадәрле? Берсен дә алып китмәдем, җирдә калды барчасы да. Әй исән кешеләр, сезгә җыймагыз артык дөньяны. Минем кебек калдырырсыз, оныта күрмәгез шуны. Алтын көмешләрем минем берсе дә ярдәм итмиләр. Туганнарым, якыннарым ярдәм кулы сузалмыйлар. Дога кылып садакалар минем исемнән бирсәләр. Бераз минем хәл әхвәлләр җиңеләер иде сыман. Менә инде гомер бетте, көтә мине имтиханнар. Кубарылу мәхшәр көне, үлчәү сират минем алда. Мин хәзер караңгы гүрдә көтеп ятам кыямәтне. Туганнардан дога көтәм, дога, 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 дога. Кыямәт көн килеп җиткәч, каберләрдән кубарылгач, Аллаһ каршысына басып җавап бирәсе булачак. Аллаһының соравына җавапларны дөрес бирсәм, аның рәхмәтләре белән җәннәтләренә мин керәм. Әгәр дә мин җавапларны Аллаһыга бирәлмәсәм, үлчәүдәге изгелекләр явызлыкны җиңәлмәсә, Расулебез миңа табан барылмаса, ятламаса, рәхмәтеңнән өметемне синнән өзмим, Раббым Аллаһ.